башларбыз дип уйламаган идек. Тәкъдир шулай язган, күрәсең. Әхәт Габдрахман улы һәммәбез өчен дә, әдәбиятчылар өчен зур шәхес. Әдәбиятта аның якты эз калдырган шәхес. Ул төрле жанрларда иҗат итте. Проза, драматургия, публицистика һәм шулай ук шигырьләр дә язды. Хәлничә, хәл кадәри ул үзенең көче җиткәнчә татар әдәбиятын үстерүгә булышты. Без аны белә 40 елдан артык бергә аралашып яшәдек, якын аралашып. Мин аны кеше буларак та, әдип буларак та аруына беләм шикелле. Һәм аның тагын бер сыйфаты, ул табигать баласы иде. Ул табигатьнең аңлап, тоеп яши торган әдибебез иде. Һәм әйтергә кирәк, аның иң иҗатының иң югары ноктасы 80 елларда иҗат итте. Һәм ул бөтен Союз буенча да аның татар әдәбиятының бер вәкиле буларак аны таныйлар иде, беләләр иде. Нишләтәсең? Ул безнең Аккош күлендәге язучылар дачасына да еш килеп йөрде. Берничә көн элек, 4 көн элегрәк Әхәт миңа шылтыратты да, Равил абый, нишлисең менә Яңа елдан соң? Мин әйтәм, Аккош күлендә булам. Менә минем беренчесендә туган көн, аннан соң менә икеләрендә мин килеп чыгам әле сезгә, диде. Менә язмыш. Ул киләсе урынга, аның белән мәңгегә саубуллашырга миңа килергә туры килде. Һәрхәлдә Гаффаровлар дигән төшенчә бар. Ул республика буенча Гаффаровлар дигәч, Әхәт Гаффар искә төшә. Бар Рәкыйп Гаффар, бар Ринат Гаффар, бар Ләйлә Гаффар, бар безнең Сөмбел Гаффар. Гомумән Гаффарлар бар алар. Алар безнең якны күтәргән шәхесләр. Фәридәбез бар иде, ул безнең якта булмаса да, менә Ләйлә белән минем әнисе ул да иртәрәк китеп барды һәм татар дөньясына бик күп мәгънәле гыйлем дөньясына татарны чыгарган шәхесләрнең берсе. Әхәт, син бу якты дөньяда чыннан да якты эз калдырдың. Һәм аны дәвамчыларың бар. Без синең белән бүген инде мәңгегә саубуллашабыз. Һәм изге теләкләр белән синең нәселдәшләреңә озын гомер теләп, синең эшең дәвам итәр дип уйлыйбыз. Рухың шат булсын. Сүз татар.